Сәлам дуслар! Татмус ТВ каналында татар эстрадасының бар яңалыкларын туплаган Шоу-без тап шоуы. Мин Лилар Гыйләҗев сезгә әлеге кайнар яңалыкларны җиткерергә әзермен. Димәк, башлыйбыз. Илназ Сафиуллинның тормышында күптән көтеп алынган хәл булды. Үткән ялларда җырчы һәм аның тормыш иптәше Айгөл тәүге тапкыр әти һәм әни булдылар. Кечкенә кызчыкның исеме Алилә, 3 кило 600 грамм, буе исә 52 сантиметр. Бәхетле һәм сау-сәламәт бала булсын. Ә без үз чиратыбызда шатлыгын уртаклашырга дип Илназ белән элемтәгә кердек. Иң беренчеләрдән булып Илназ үзенең эмоцияләрен безгә җиткерде. Менә Аллага шөкер, Айгөл белән мин утырам, Айгөл ятып тора. Бүген буквально 2 сәгатьлек әти-әни булдык. Әйтеп бетергесез хисләр, менә монда күп сүз әйтеп тә булмый. Монда моны тоярга кирәк. Мең рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә, әти-әниләребезгә. Тормышның бөтен яме менә шушы мизгилләрдән тора. Менә шул, рәхмәт. Рәхмәт сезгә дә. Бәбиләр темасын дәвам итеп, Instagram социаль челтәрендә без Илсия Бәдретдинованың әлеге фотосына тап булдык. Бездә дә Илсияның дуслары арасында да сорау барлыкка килде. Тик җырчы озак көттермәде. Ул кичә бүген яңа клип өстендә эшләгәне турында пост урнаштырды. Сюжет буенча ул әни ролен башкара икән. Бу минем Гафуит әнкәй җырына төшерелгән клипның процессы. Анда сценарий шундыйрак, баштан мен авырлы, аннан бәләкәй бала белән, аннан зуррак балалар белән шунда төшерелгән фотография. Әле үзем шундый халәттә дип мактана алмыйм. Күпләрегезгә таныш булган композитор, саунд-продюсер Марат Мухин үзе ясаган хит җырлардан торган концертын тәкъдим итәргә булган. Әлеге концертта Ризат Зинира Рамазановлар, Диля Ниматуллина, Алсу Абелханова, Раяз Фасыйхов, Илназ Сафиуллин һәм башкалар булачак. Танылган алып баручы Татарстанның ат казанган артисты Гөлназ Сафарова күптән түгел стресс кичергән. Шуның нәтиҗәсендә ул хастаханәгә элегә язган. Моның хакта Гөлназ әлеге дә баягы интернет аша хәбәр итте. Дөресен әйткәндә, мин гомумән бу атнада больницага эләгергә тиеш идем, ләкин менә кирәкле кешеләр, дөрес кешеләр, белгән кешеләр мине менә монда җибәрделәр. Без аның хәлен белеп, үзе белән сөйләшергә булдык. Очень много работала. Вот в последние 2 недели очень много имя. И на фоне этого у меня прям появился стресс и какие-то аортулар вылезли имя. Нитедән теге күп эшләүдән. Һәм шуңа күрә миңа берничә көнгә ятып ал, система ал дип киңәш иттеләр организмга. Авыл район бәйрәмнәрен иҗатташ дуслар белән үткәрү күркәм бер традициягә әйләнеп бара. Узган ялларда Данир Сабиров туган ягы Азнакайда коллегалары белән матур бәйрәм оештырды. Артистлар арасында Рифат Зарипов, Фирдус Тимаев, Ришат Төхфәтуллин һәм башка бик күп артистлар да бар иде. Киләсе елларда да шундый матур бәйрәмнәр кабатланып торсын иде. Рәхмәт сезгә, Данир. Уңышлар дип язалар Данирның Instagram аккаунтында. Чыннан да, җырчыларга әлеге зур эшләрендә бары тик уңышлар гына теләп каласы килә. Бүгенге Шоу-без тамам. Татар эстрадасының кайнар яңалыкларын сезгә мин Линар Гыйләҗев җиткердем. Һәр көнне без сезне Шоу-без карарга чакырабыз. Шоу-без. Без йолдызлар турында барысын да беләбез.